everybody. Hez Falan Tögen kanalında. Selam, hawmıhız. Minning ismim Marcel. Min bugün hezin için şifalı sey hesabın күрһәтермен. Хәзер гыйнвар айы бик һавык тышта һәм кизү йөрөй. Әгәр һез авырыга башланыгыз дип һизсәгез, шул был сәйде ясагыз һәм тиз генә терелерһегез. Шул сәйде яхар өчен безгә кирәк имбир, кара берлегән еләктәре, лимон, бал. Если үләндә, мына минем бар бөтнек, руссам мята, можжевельник, башкортса тымау, юк, тымау, артыш, һәм әлләндәй үлән. Тагыла безгә кайнар һыу кирәк. Башлайык. Бұл сәй беренче дубльдан. Шуннан бал халайык тәүдән. Шуннан имбир, лимон, үлән. Шуннан еләк. 1, 2, 3. Шуннан кайнар һыу. Да? Готово. Трубочка онытмагыз. Рәхмәт. Терелегез. Һаулыгыз.